Sahnedeş Aygül bilen birge. Selam dostlar, esenlermisiz? Rishad Fazli Ahmedovni bik yaqindan bilmasam, onun bilan yaqindan tanishib bo'lmasam da onun ijodini kuzatam. Jırlarin yaratib tinglayman. Sizning orangizda dandiylar bardir. Agarda bor ekan, demak siz bugungi kechda bizning bilan. Selam Rishad. Esenmisiz hurmatli do'stlar? Nishi kayflar? Allohga shukr, bek yaxshi, bek aybat. Bugungi kechda biz rohatlanib jırlayashaqmiz, Alloh bersa. Ham rohatlanib söylashib o'tirashaqmiz. Buning uchun bor mumkinlik de bor. Allohga shukr. Mikrofon qo'limizda. Jırlay bilasing. Men esa senga so'z beratam, sen jırlay tursin, yaraymi? Söylashdik, yarar. Сөйләшүебезне менә нәрсәдән башлыйсың килә, Ришат. Син Марий Республикасы Бәрәңге районы Мазарбаш авылыннан. Бик дөрес. Нәкъ шулай бит, әйме? Шушы төбәктән чыккан Нигъмәтуллиннарны беләм, мин ялгышмасам алар да шушы авылдан, әйме? Әйе, безнең бер авылдан без алар белән. Аралашасың алар белән, мөнәсәбәтләр нинди алар белән? Булай аралашабыз, сөйләшәбез, авылдашлар булгач та инде коллегалар булгач та аралашып яшибез. Менә гомумән татар эстрадасында дуслык төшенчәсе ни дәрәҗәдә икән, шуны беләсем килә. Инде авылдашлар буларак син билгеле аралашмыйча яши алмыйсың алар белән. Эстрадада дуслык мөнәсәбәте бармы? Минем теге эстрадада дошманнарым да юк, дусларым да юк дигән кебек. Чөнки инде нәрсә дип әйтәсем килә, бердәмлек көчле. Бердәмлек көчле. Безнең татар эстрадасында шулай бит. Менә инде Нәрсәдә чагыласың ул бердәмлек? Бердәмлек нәрсәдә чагыла? Менә инде хайрия концертлар оештырабыз шулай бит. Менә авыл җыеннары оештырабыз, сабан туйлар, менә коллегалар белән бергә җыелабыз, чакырабыз, кем кайтала, кем ярдәм итә ала, менә шулай, менә без шундый бердәмлек менә. Шуны гына әйтә алам мин. Бердәмлек бар. Демәк, син катнашасың хайрия концертларында да, менә шундый чараларда да күрергә мөмкин сине. Катнашалыйбыз, Аллага шөкер. Иң яхшы дус бит әле ул үзең дип әйтәләр. Бар да яхшы, синеке бар, синең бар да яхшы чакта барса, синең тирәңдә бөтерүләләр, авыр чакта дуслар сынала башлый да инде. Белмәүчә, синең тормыш юлың бик катлаулы булган. Авыр чакларда сиңа нәрсә ярдәм итте, яисә кем ярдәм итте? Шуннан да авыр чакта туганнар ярдәм итте, якын дусларым ярдәм итте. Инде алар ярдәме буенча менә Аллага шөкер матур итеп яшәп киләм. Якын дусларың арасында шул ук вакытта кайдыр читтә калучылар булдымы? Югалткан дусларың дип әйтик. Менә тормыш сыный бит инде ул. Әйе. Тормыш сынагач инде бирешмәскә кирәк. Кайбер дуслар китеп бара, югалып баралар, яхшылары, янәшәдә теге дус дип санаганнары, шуннан да кайбер вакыт теге үзең дә уйлап куясың, дус бит бу минем. Менә шундый дустың да кайбер вакыт китеп бара. Син янымдан, син яшәңмен. Авыр вакытта. Син һич китмәгән кешедән ниндидер ярдәм килергә мөмкин. Ул кеше синең аерылмас дустыңга да әверелергә мөмкин. Шулай бит? Була, андый вакытларда, андый шаратларда булды. Булды. Авыр чакларда нәрсә ярдәм итә дигән сорауны мин юкка бирмәдем. Татар халкы элек-электән авыр чакларда җырда, моңда юаныч тапкан. Нинди генә очрак булмасын, шатлыгында да, кайгысында да ул җырлаган. Миңа калса, сиңа шулай ук җыр ярдәм иткәндер. Менә мондай очракларда ярдәм иттеме? Җырда таптыңмы менә шушы күңелеңнең сусауына дәва? Шуннан да теге үзем генә машинада барганда, үзем генә калганда мин җырлар тыңлап айтам бит инде. Үземне әйтәм, җырларым бар бит әле, минем җырларым әйтәм. Теге үзем язмасам да җырларым. Композитор җырларын җырлыйбыз бит инде. Шул җырларны җырлап үз күңелемне тынычландырам мин. Мин инде җырлаган җырлар минем үземнең тормышыма туры килә. Менә шулай. Җырларын тыңлаганда, димәк, аның турында дип тыңлыйбыз. Үз йөрәгемнән, үз тормышымнан чыккан җырлар инде. Тыңлыйбызмы? Җайдагыз. Тере тавышка җанлы концерт. Студиябызда Ришат Фазли Ахмедов. Бу җырны мин шуннан да җат итеп бирдем Фирза Раймуртазин. Кийин язды. Кандай сүзләрен җат итте Эльмира Җалилова. Туган якка кайтып барышын дип атала. Рәхим тыңлап үтегез.
boyunda üsken kayınlarga Uğradım min yürek sağışı Sağınulardan payşaksıza köngel Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Talda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Talda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Sevgi yaralar kalgan tuğan yakta Düzedim dip yaşlık yalığışın Yazmışlardan uzmuş izli Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Talda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar için kül boyunda üsken Talda sayrar kuşlar tavışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışıp Tuğan yakta kaytıp barışıp Tuğan yakta kaytıp barışıp Aydar Temirbayev yine Aydar ne kadar sizler ne izletken jır Eylene dünya eylene Yarada güldürede Yılatıp da ölgüre Eylene dünya eylene Bizni de eylendire Eylene dünya eylene Tutup kınak olmasın Eylene birini tügül Eylendire salmasın Eylene dünya eylene Tutup kınak olmasın Eylene birini tügül Eylendire salmasın Eğlendiripleri salmasın Balığanına düzerlik Başkaylar iyilgende de Kaller kalsın gülerlik Eylene dünya eylene Tutup kınak olmasın Eylene birini tügül Eğlendire salmasın Eylene dünya eylene Tutup kınak olmasın Eylene birini tügül Eğlendirip salmasın
Öpkelevden fayda kilmez Gaybinde zilebik Kul bizni eğlendire şu Pezanı tügülebik Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Ришат Фазлиахматов студиябызның қонағы. Инде біз тапшырыбызны олға таба дәвам еттірәбіз. Син Салат Закиевичта оқыған, білім алған яшьләрне дә беләсең. Син үзең дә шунда оқыдың бугай. Әйе, Аллаға шөкер. Һәм аның мәктәбен узган кешесен. Дөресме? Аның мәктәбен уздык, аның бәле концертларда, шығышлар ясарга туры килде, аның концертларында инде. Гастрольләрдә бөтен Россия буенча йөрдек. Шундый чор булды, әйе. Шундый чор булды. Менә Салат Закиевичның мәктәбен узганнар дик, үз урыннарын табалар. Кайсылары хәтта югары үрләргә менә. Син дә үзеңне шундыйлар рәтендә мин дип әйтә аласыңмы? Мин инде Салат Закиевичта укыган бик бәхетле шәкерт дип саныйбыз. Бик бәхетле шәкерт дип саныйм. Чөнки ул миңа бик күп дәресләр бирде. Бик күп көчле дәресләр бирде. Практика көчле булды. Аның концертларында җырлау һәм дә инде ул инде бөтен минем шәкертем дип әйтегеме бөтен Россия буенча концертлар куя бит инде ул. Ул мине менә ничектер танытты. Мин аңа рәхмәтле, мин анда укып чыктым. Шуннан да беренче адымнарымны мин инде Салат Закиевич мәктәбендә алдым дөрес әйткәндә, менә шулай. Салат айын концертларында бөтен нәрсә әзер. Чыгасында җырлыйсың. Беренче этап дип алганы сыныйм. Әйе. Менә инде андары контракт белән эшләдем. Анда да инде әзер Медиа şirkәттә эшләдең инде син, әйе? Анда да әзер сценарийга әзер залга дөресен әйткәндә әзер җырларны чыгып җырлыйсың. Әйе. Хәзер инде минем 3нче Тормышның 3нче этабы, иҗат Üçüncü etap hazır тормышының. mıydı? Üçüncü etap hazır indi müstakil etap. Müstakil etap, çünkü müstakil etap diye yazım bile bu uzun başlayayım hazır. Korkutmayayım mı? Uzun başlayayım. Korkutmayma Ришат. Min bir нәрсәдән дә коркмыйм, Аллаһ Тәгаләдән башка. Коркмыйм. Рисковать итәргә кирәк. Тамашачы яратыр, Алла берсә. Күпмедер дәрәҗәдә халыкта синең дә танылу алган. Ләкин шуңа да карамастан, син әле бүгенге көндә генә менә шушы мөстәкыйль иҗат юлын башлап җибәргә әле генә өлгергәнсең, әйме? Чөнки инде бу 3нче этап бит. 2 этап мине ничәдер югары баскычка күтәрсә, 3нче этап тагы да күтәрергә тиеш. Менә шул максат белән яшим. Менә син шушы әлегә кадәр булган этапларның уңышлы чор булды дип әйтә аласыңмы? Бик уңышлы чор булды. Мин әйтә алмыйм, уңышсыз булды дип. Уңышлы булды. Мин рәхмәтле һәммәсенә дә. Бар җырларны төгәл нотасына туры китереп җырлаучылар, дөрес итеп җырлаучылар дип әйтәбез. Бар рәхәт итеп, тәмле итеп, халыкчан итеп башкаручылар. Менә мин сине шундыйлар рәтенә кертәм. Һәм тагын берничә җырыңны безгә тәкъдим итсәң, рәхәтләнеп тыңлар идек без. Илһам абый репертуарыннан Илһам абый җырлады бу җырны. Шуннан да халык күңеленә, халыкка исенә төшерү тәсим килә. Бу инде безнең күңелләр дип атала бу җыр. Рәшит Ариф сүзләренә Нәбиб Байтуганов кие. Әйдәгез әҗикләр белән баянга гына җырлап үтигән. Şifa indi yazlar kiledim şeşeklerge şirini kömediler aman şulay bir kürerge zardı
Шуннан да дуслар, исегезгә төшереп үтәсем килә. Бу җырны Рәфис абыйга Абдулганиев сүзенә һәм көенә язылган җыр. Акшым бер тәкъсирен кайсы мисен габирин ятала. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Ак чәчәк катканы шымыр, шау чәчәк таты сирен. Ак шымыр таты сирен, кайсын мин сиңа бирем. Ак шымыр таяр сиренгә, мин гашыйк булып йөрим. Ак шымыр таты сирен, кайсын мин сиңа бирем. Ак шымыр таяр сиренгә, мин гашыйк булып йөрим. Uğramlarda mid yürüyüm, bin haman seni özleyim. Baktı tutsa da sezmeyim, bir kadar düzmeyim. Akşamı tadı sirim, bin haman seni özleyim. Akşamı dayak siringe, bir gâşık olup yürüyüm. Akşamı tadı sirim, bin haman seni özleyim. Akşamı dayak siringe, bir gâşık olup yürüyüm. Ak çiçekler kulağımda, duran sinek yılında. Diller iken o yanında, kimler iken bu yanında. Akşam dağı sirim, bayşan yanına giyelim. Akşam dayak siringe, bir gâşık olup yürüyüm. Akşam dağı sirim, bayşan yanına giyelim. Akşam dayak siringe, bir gâşık olup yürüyüm. Akşam dayak siringe, bir gâşık olup yürüyüm. Bir gâşık olup yürüyüm. Bir gâşık olup yürüyüm. Siz ничектер бүгенге кич миңа калса һәр кемгә дә рәхәт бер матур, җылы, эчтәлекле бер кич булып истә калырга тиеш. Яхшымы хәлләр? Ардырдымы Yok, бераз? армадым. Бу җырны күптән җырлаган юк. Бу сине сәхнәгә алып менгән һәм инде таныткан беренче җыр дип беләм, ялгышмасам, әллә клип төшерелгән җыр гынамы бу? Шуннан да бу җырга клип төшерелде 2012 елда бу. Син анда бик кәттә егет инде. Бер кызык кына бер генә сөйләп үтәм. Рәхмәт. Анда бит инде без клип төшергәндә бит инде артист халкы мин лан үзем турыдан гына сөйләйм. Матурлыклы күрсәтергә тырышабыз бит инде. Mercedes машинасы куябыз. Байлыкны күрсәтергә тырышабыз инде. Анысы ничектер яшьлек җүләрлек булгандыр инде ул. Хәзер Mercedes машинасы, матур кыз, клип төшердек, клип әйләнә башлады, телевидениеларда күрсәтә башладылар, җыр радиодан яңгырый башлады. Шуннан соң әйтәләр икән. Әнә теге Мари илдан килгән Ришат дигән малай бар бит әле. Әйе. Әйе. Шыкканына бер айда юк, уже крутой Mercedes машинасы алып, менә матур кызды тапкан дип сүзләр иттеләр. Шундый сүзләр дә чыкты хәтта. Бер нәрсәм юк. Анда Mercedes-та- велосипед белән дә бар иде бигай бит. Бер велосипед турында сүз чыкмаган, Mercedes машинасын күргәннәр. Оман артист халкын бик яхшы яши, бик бай яши дип әйтәләр. Билгеле кеше акчасы кеше кесәсенә кермибез, кеше акчасын санамыйбыз. Әмма күп очракта бу тормыш ниндидер бер күз буявы гына. Шәхсән минем өчен шулай. Чынлыкта да шулаймы? Артист буларак, әйт әле, җырчы буларак. Мин ничек дип әйтим, үзем мин авылда яшим. Авылда яшим. Беләсеңме? Туган нигезем бар, Аллага шөкер. Һәм син шуның белән бәхетле, чөнки күпләрнең Шуннан да кайтып таяныр нигезе дә юк бит. Әйе, менә ничектер яшьләшеп китәләр, сатыпмы, ташлапмы туган нигезләрен. Андары кайтырга ылгая башлагач. Гади генә әйтеп, авылда яшисең.
Гөлләр үстерәсең, тавыклар үчертәсеңдер әле. Менә ничектер әйтәсем киләме? Ул әти белән әни бит инде мәрхүмнәр. Мәрхүмнәр шуннан да теге бик авыр вакытларым бар, төрле вакытлар була. Туган нигез бер генә. Мин туган нигезне саклап калам. Әле әнкәйнең, әниемнең гөлләре дә үсә. Су сеү үстерәм. Шуннан да ничектер алар миңа исән шикелле. Кайтып керәм мин туган йортка име. Гөлләр үскәч, инде әни инде мин пешекче булып эшләде бит. Мәктәптә күп еллар. Анда инде кухонага өстендә ниләр тора инде. Пешергән әйберләре, савыт-сабалар матур итеп ничек бар шулай калды. Тимәдем, менә әни кулын ничек дигән, менә шулай тора. Булай инде карыйбыз, ремонтлыйбыз. Аллага шөкер. Кайтыгыз кунакка. Көтәм. Рәхмәт. Ерак түгел 120 километр Киң гына. күңелле тагын үзе. Җырчыларга шулай сорау бирәсең дә, шомагын әйтеп китеп баралар алар мин яңраткан сораудан. Яхшы, димәк җавап бирәселәре килмидер, мин инде басым ясамыйм. Ришат, холкың конфет түгел синең. Шулаймы? Конфет. Холкың бар. Холык бар. Беразна Характер бар. кирилегең дә бар, әйме? Үзең дә ефәктән тегелмәгән инде. Әмма табигатьтән килгән талантың бар синең. Еш кына менә талант булу аз, тырышлык кирәк дип әйтәләр халыкта. Билгеле бу факторлар бар, тагын күп факторлар бар. Бу нисбәтән синең караш. Чыннан да шулаймы? Менә беләсезме, кемдер талантлы врач, кемдер талантлы алып баручы, менә син әйгелеме? Кемдер баянист, яхшы итеп уйныймы? Кемдер прокурор, кемдер судья дип әйтик, кемдер инде тракторист, кемдер сыерны яхшы саваймы. Менә ул талант. Менә мин ничектер миңа Алла Тәгалә Ходай биргән сәләт җырларга. Җырларга һәм дә инде халыкка үземнең җырлаган моңны бүләк итәргәме. Шулай яраткан мине. Менә минем нәрсә әйтәсем килә, әле ул гына түгел, тырышлык кирәк. Нинди һөнәр булсын, шуннан да тырышмасан, үзен тырышып, тырмашмасан дип әйтегеме, булып чыкмый. Һәр эштә тырышып эшләргә кирәк. Аяк чалучылар бармы? Дөнья булгач төрле хәл була. Төрле хәл була, дошманнар да булгалый, төрле хәл була. Минем арттан сөйләүчеләр дә күп, андый вакытлар да бар. Акшы сүзенә игътибар итәсеңме? Менә элегрәк итәдер идем, хәзер ышанмыйм. Хәзер нәрсә әйтсеннәр ышанмыйм. Үзем күзем белән тотып карамыйча, күземдә күрмичә ышанмыйм. Менә үзең турында сөйләгәннәрен шулай сиңа җиткергәннәре бармы? Мин Бар булай әле, фәлән сиңа синең турында шулай дип әйтте бит. Мин булай дим. Сөйләгез. Чөнки сөйләсәгез булмаган гына хымны юрсыз дим. Менә бит һәрбер очрактан да үзенә күрә бер файда таба торган кеше икәнлегеңне ачыкладык әлбез синең. Сөйләсеннәр, онытылмыйм. Шуңа күрә значит онытылмый. Сине онытмыйлар, сине беләләр. Ришат, менә мин инде сине чакырганчы күп уйладым. Күптән инде синең белән аралашкан юк беренчедән, икенчедән синең инде туган көн уңайыннан концерт оештырачагыңны да белеп һәм шулай ук сине тамашачы сагынганлыкны да күздә тотып чакырдым. Күпмедер дәрәҗәдә артистларны югалтып торабыз. Хатын-кызларны билгеле анда сәбәпләре бар. Кияүгә чыга, бәби таба, декретта утыра. Ир-атларны югалтуның сәбәпләре шулай ук төрле булырга мөмкин. Ни өчендер тамашачы сине югалтты? Яңа җырларыңны ишетәсе килә. Бәлки яңа җырларны эшләргә билгеле инде анда күпмедер чыгым кирәк. Анда инде финанс мөмкинлекләр кирәк. Анысын да аңлап була. Ләкин менә синең авызыңнан ишетәсе килә. Нәрсә булды сәбәпчесе әлеге югалып торуның? Тамашачы сине чыннан да югалтып торды. Әйтәм бит, өченче этап дип. Юк, минем ишетәсем килә башка җавап. Була шундый җырчылар тавышы бетә. Татар эстрадасында бар юк түгел. Бүгенге көндә концертлар куеп йөрсә дә, бераз гына ял алмыйча булмый дип концертларын үзеп ял итеп алган җырчылар да бар. Тавыш бетү булмагандыр бит. Жугалмый, булмаган тавыш бетмей ул. Илһам әйтмешли Салатай шулай дип бит. Булмаган тавыш бетмей ул ди. Тавыш Аллага шөкер, Худайдан бергән. Ничек булса саклап, аны инде тавышны сакларга кирәк беренчедән. Ничек саклыйсың? Тавыш бетмей минем, тавыш бетмей, ничектер кайф юк. Ахыр вакытта кайфым булмады. Мин шундый кеше, мин бит инде теге су кыяр бит. Анысы да бар, әйе. Күп югалмадым бит күпкә. Ярты елга гына бит.
Менә бит ул. Ярты елга гына югалды һәм балкып студиябызга килеп җитте. Һәм рәхәтләнеп җырлаганын без тыңлыйбыз. Ришат Фазли Әхмәтов үзенең җырлары белән безне сөендерүен дәвам итә. Рәхмәт Ясин. Әнкәй безне сөннән алып кайткан дип язган безнең Дәвит Абый Миннуллин. Шуннан да барлык әниләребезгә бүләк итеп үтәм шу җыр. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөне суында юган иңелек. Бишек җырын җырлап төннәр буе, без үскәнне көткән тилмәреп, без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz үскәндә күпме борчылулар, күргән әнкәй гомере буена. Онытмабыз әнкәй мәңге сине, рәхмәт яусын барысы өчендә. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Хәзер инде җиткән балаларыбыз, улак кына әнкәй янында. Әнкәйләрнең олы йөрәгенә рәхмәтләрдән һәйкәл куярга, санап кына бетерерлек түгел. Әнкәйләрдән күргән изгелек, әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөне суында юган иңелек. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Рәхмәт җегетләр, бик матур уйнадыгыз. Җыраттагы җыр шуннан да мин күбрәк мәхәббәт турында җырларга яратам. Син кирәк
Шулай. Ришат Разли Ахматов студиябызның кунагы, мин шаккатып утырдым. Беләсезме, сулый алмыйча тыңлап тордым. Әйдә бергә дигәч аптырап киттем. Әллә җырлата инде мине дип. Җырлый белмим шул, Ришат. Җырлый белмим. Менә җырлый белсәмме? Җырларга өйрәнәм әле, Алла бирсә. Сөйлей белгән кеше җырларга. Бик шундый зур көчле теләгем бар, әйме. Җырлый белгән кешегә гомерем буе кызыктым. Көнләшеп карадым. Менә бүген дә көнләшеп карап утырам. Һәм беләсезме, нәрсә уйлап утырам? Ришат җырлаганда нәрсәгә игътибар иттем? Студиябызга төрле җырчылар килә бит инде. Һәм барлык күңелен биреп һәм халыкчан итеп җырлаган җырчылар күзләрен йомып җырлыйлар. Ни өчен шулай күзләр йомыла, ул сорау бирим әле, чөнки игътибар итәм. Менә яшерен батырын түгел, әйме? Филүс Кахиров килгәч, җырны башлаганда күзен йомып куя, җырның азагында гына күзен ача торган, менә шундый сыйфатын ачыкладым. Һәм синдә дә бар шул сыйфат. Бу җырда яшәүме? Бу җырның сүзләрен искә төшерүме? Бу ноталарны алуымы? Нәрсә бу? Аңлат әле. Бу ничектер менә әйме? Мин уйлыйм менә шулай. Беренче бит инде сүзләр бар. Әйе. Мин күбрәк сүзләргә игътибар итәм. Анда инде берәр Картина. Сюжет, картина. Әйе. Биракая китәсен, чыгаласың үзең. Менә шул картина белән бергә, менә шуны представляйт бит. Җырны сүзләренә туры китереп, ничектер анда инде күчәсен тавышка. Тавышында тотып бара кирәк бит моң белән. Кулак белән ишетеп, ничектер шул картинаны, шул рәсемне көй белән бергә бәйләп бара кирәк. Менә Шул бу вакытта күзне йомып, ничектер шул вакытта инде мелизм дип әйтәбез. Әйе. Ул инде урыс әйткәндә оборот. Моңлы итеп җибәрәбез. Мелизмны инде әле ул менә ул инде ул профессионализм дип аталабыз. Менә мин шулайрак дип күз алдыма китерәм. Менә шулай. Күзен йома икән, димәк ул җырлап кына утырмый, ул җырда яши. Мин моны бары шулай гына аңлата алам. Фонограммага, ягъни әйтик, полиска җырламыйсыңдыр. Мин хәтта уйларга да куркам бу хакта. Җырлый белгән кеше алай итеп җырлап йөрми торгандыр инде. Мин җырларга куркам. Чөнки мин булай да мин шигырь ятларга әзрәк нирәк. Хәтерең начарак? Авыррак яклыйм. Юк, хәтер яхшы минем. Әйе. Шигырьләрне авыр яклыйм. Менә җырлаганда шигырьне тиз яклыйм, җыр белән, димәк, көй белән. Мин сүзләрен бутарым дип куркам, миңа килешми ул. Чөнки безнең мәктәптә көчле булды, Салават Айсугадриya. Күрәм икән фонограммага авызыгызны ачып торганыгызны. Мәңге не прощу дим. Менә шул сүзләр истә, шуңа күрә бар икән тавыш, бар икән яшьлек, җырларга. Бәхет ашкышы дип җырлап үтәсе киләчәк аттагы җырны. Альберт Галибуллин сүзләренә, Альберт Галибуллин көе. Әйдәгез, рәхим кылыңыз. Barır yolum, vurma minim. Tavlar minip, tavlar düşəsin. Var ormanlar ötüp, pingizlerini kişip. Tuzlu sular küpmeşəsin. Jirdən miken, elle kökten miken. Bina deygen bəxit, baş dışı. Kökte bulsam, menem bağır idim. Bulsa, garip bulsa, bastışa. Üter yolum, girtellerden duran. Sikilteler üşüren yolumda. İzlim var dünyadan. Taşkış kemini kulağında. Jirden miken, elle kökten miken. Bina deygen bəxtin başlışı. Kökte bulsam, menem bağır idim. Bulsa, garip bulsa, bastışı.
Hayalımda Zenger kukunu giysen Dingizlerini yengilep ötemin Kungeli türlerimde yastı yaşım benim Yazıdan bəxit nazılar kötemin Jirden iken elle kökten iken Bize geldiğen bəxit aşkışı Kökte bulsam benim bağır idim Bulsa geri bulsa bastışım Kökte bulsam benim bağır idim Bulsa geri bulsa bastışım Yazdan bəxit nazılar kötemin Рәхмәт, бик зур. Шаккатан мен. Нигә җырлый белүчеләр, җырлый алучылар үз көчләрендә шикләнәләр икән. Үз көчләренә ышанмыйлар икән. Ә җырлый белмәүчеләр, әрсезләр, сәхнә тутырып йөриләр, зал тутырып, тамашачы җыялар. Менә бу хакта да соравым булыр. Җырласыннар, кем булдыра? Мен канәгать кенә. Сүз дә юк, барысы да җырласын. Ләкин менә шушындай талантлар булганда, ничек инде ул минем татар сәнгатенә кирәгем бармы икән дигән шик тулырга мөмкин. Мин һич кенә дә аңламыйм. Ярар, монысы аңлашылды. Бәлки мин артык куертамдыр бу мәсьәләне. Тамашачы дигәннән, бүгенге көн тамашачысы концертка нигә килә дип уйлыйсың? Нәрсә күрергә теләп килә бүгенге көн тамашачысы концертларга? Әйдә җавап эзлик әле шуңа. Менә мин булай дип уйлыйм. Мин үземне куям, берәр менә 7дә эштә утырып, кич 5тә кайта торган кешегә. Кеше нине. Әйтәсем киләйме? Ул инде атнага 5 көн эшли. Кемдер 6 көн эшлейме? Кемдер 7 көн эшли. Менә 6 көн эшләгән кешеләр, өчен әйтәсем килә инде, диме? Алар арыйлар атна буе, аларга ял кирәк. Шуннан да күпчелек тамашачы зал, концертлар залына килә ял итер өчен. Үзенә энергия җыер өчен, Рухи азык алыр өчен. Җырлар тыңлап, үзенә ниндидер Көч өстәр өчен алыр өчен әйе. Менә шуның өчен килә дип уйлыйм. Халык. Менә шул әйберне тагы да яңартып, тамашачыны шул юлга кертсәк. Мин гадәттә студиябызга килгән һәрбер кунак белән азмы-күпме хәбәрдар булам. Ришат Фазлиәхмәтовны студиябызга сәхнәдәш тапшыруына чакыргач, Ришат турында күп эзләндем. Ришатның җырларын тыңладым. Һәм үземә шул сорауларны, аңа яңратасы сорауларны үземә биреп карадым. Үзем ничек җавап бирер идем икән? Катлаулы түгелме сораулар? Чөнки кайчакта Айгөл катлаулы сораулар бирәсең дип әйтәләр. Һәм җавап бирә алмаслык сораулар әйтмәдем. Ләкин мин яңраткан барлык сорауларга да мин әле бүген синнән җавап ишетмәдем. Кызганыч. Ләкин әлеге сорауларга җавапны ишетер өчен мин Ришат Фазлиәхмәтовның иҗаты алга таба да дәвам иткән очракта бу көн булыр, бу көн килер дип иманым камил ышанам. Алла берсә. Миңа шундый рәхәт. Синнән хәйр фатиха алып китсәк, булар. Юк, мин хәйр фатиха бирергә Саат Зәки әйтмешли, фатихасын бирәм, хәйрен тамашачы бирер дип әйткән бер җырчысына. Юк, мин хәйр фатиха бирер өчен түгел, мин күңелемдә булганын әйттем. Һәм тыңлаучы тамашачы да бүгенге көндә Ришат Фазлиәхмәтов дигән җырчының сәхнәдә булуын теләй икән. Ул аның концертларына барачак. Ул аның концертларына барырга тиештер дип саныйм мин. Шәхсән бу минем фикерем. Ришат, саубулашканчы тагын бер җырыңны тыңлыйсы килә. Менә күңелебезгә шул кадәр рәхәт чишмә суыдай саф дәва булсын әле. Әлеге моңан. Әйе, драйвергә әйтеп үтәм. Рәхмәт. Менә шуннан да мин инде бик күп кешеләр белән аралашам, дуслар бар име. Бөтен Рәсәй буенча бар бит инде алар име. Мин инде сәлам әйтим әле бер кешегә. Болгар радиосы студиясына килеп, җырчыларның мин шушы мөмкинлектән файдаланып сәлам әйтим әле дигәннәре юк иде. Рәхимет.
Болгар радиосына барсам, миңа сәлам әйтмәсәң ачуланам ди. Рәхмәт. Мин ул кешене бик хөрмәт итәм. Рәхмәт. Шуннан да ул минем әни шикелле кеше. Рәхмәт. Мине хөрмәт иткән кеше. Азна кайдан ул? Эльмира апа, сиңа сәлам. Менә шуны җибәрәсем киләсең. Күңелең булдымы? Яшәгән саен яшисе килә дип җырлый Зәйнәп. Шулай булсын, яшәгән сайын яшисе килсен. Рәхмәт. Гөлнара Сабирова сез Ришат Фазли Ахматов студиябызның кунагы, рәхәтләнеп җырладың әйме? Ой, рәхәт шул, китәсе дә килми малай. Ришат, бүгенге кичне безнең белән үткәрүең өчен зур рәхмәт сиңа. Шушындый матур җыр бәйрәме бүләк итүең өчен рәхмәт. Чөнки көндә мондый җырчылар белән һәм табигатьтән бирелгән менә мондый талантлы җырчылар белән көндә очрашырга бәлки мөмкин дә түгелдер. Хәзер күбәйбер ясалма, безнең ашаган ризыкларыбыз да ясалма. Хәтта татар эстрадасында җырланган, башкарылган җырлар да, җырчылар да ясалма. Ә син табигый, шундый булып кал, ярыймы? Рәхмәт әйтәсем килә шунда да Болгар радиосына. Инде ТНВ каналына бик зур рәхмәтләр. Менә шуннан да чакырганыгыз өчен рәхмәт яусын. Шулай күрешеп яшик. Шуннан да мин болай дип әйтәм. Моңлы җырларыбызны тыңлап, моңлы җырчыларыбызны хөрмәт итеп яшәргә сынып әйтәм. Амин, шулай булсын. Бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булып торыгыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә.